сәлемсіз. Эфирден оңалықлар вақты студияда Лина Хасеншина. Қолабызда моторлы шаналарда Россия кубогымызда. Ознақайда 12-ші қышқы ауыл спартакиадасы нәтижелері белгілі. Әлмәтлілер қышны ұзатты. Камы Исмағил аушылық тірелігінде ватанны сақлаушылар хүрметіне 13-ші тапқыр аушылар биатлоны ұйыштырылды. Оны ғамәлге район аушылар һәм балықшылар жәмғаяты қоя. Һәм шул дәуірді Лучтил компаниясы оның мәгълүмати партнеры болып тұра. Рәдифа Нығманова дәвам ите. Әлмәт районда аушылар биатлоны 13-ші тапқыр уздырыла. Ул ватанны саклаучылар көненә багышланды. Шушы һава торышы булуга карамастан биредә бүген 12 олы кеше һәм 6 бала көч сынашты. Ярышларның асылында аучылар өчен мөһим булган сыйфатларны асызыклау һәм үстерү ята. Замана мәргәннәре дә ата-бабаларыбыз сыман тиз һәм төз булырга тиеш. Җитезлектә, төзлектә һәм тизлектә көч сынашкан 24 кеше арасында тәҗрибәле аучылар да, яшьләр дә бар. Җыелышып килдек катнашырга. Иптәш катнаша, балалар катнаша. Шулай күңелле итеп ял итәргә килдек, бәйрәм итәргә. Шушы матур көндә. Рафаэль Җамалетдинов һәм Марат Зарипов Габдрахман авылына, ау белән шөгыльләнә башлауларына 10 еллап. Монда җыеннарны да үз итәләр. Гаилә белән ял итү өчен шәп мөмкинлек дип саный егетләр. Менә бу биатлонда инде хәзер 4нче ел катнашам, әле мәктәп елны 3нче урын алганлыгым. Бу елны 1нче урынга тырышып карабыз инде берәнчек. Аучыларның төп бурычы төбәгебездә кыргый җәнлекләр һәм кошларның популяциясын саклау. Моның өчен ел саен һәр аучылык ширкәтендә теге яки бу җәнлекләрнең саны барлана. Шуңа карап кына ау рөхсәт ителгән юллама бирелә. Моннан тыш нәкъ менә аучылар кыргый җәнлекләр өчен җимлекләр һәм кышка җитәрлек азык әзерли. Ауга килгәндә анысы инде күбрәк табигатькә якынаю гына ди кайвакыт кулларына мылтык алып ауга йөрүче затларыбыз. Чора действительно безнең өчен нык зур мөһим. Потому что без бер-беребез белән очрашабыз, бер-беребез белән аңлашабыз. Без бу сезон азагы бер-беребезнең результатларын обсуждать итәбез. Кем нәрсә тоткан, кем нәрсә булдырган хәлдә бер-беребезгә мактанышабыз әйтергә. Ярышларга килгәндә аучылар башта тәлинкәләргә аттылар. Шуннан соң һәрбере 2 чакрымлык дистанцияны чаңгыларда узды. Аннан төбәп ату ядрәләр белән атыштылар. Төгәллектә сынашып очколар җыйдылар. Җиңүчеләр балалар, урта буын һәм өлкәннәр арасында билгеләнде. Аларга истәлек бүләкләре тапшырылды. Мондый чара әле ау сезонын ябу гадәте булып та санала. Шуңа күрә уенчылар да, ярыш кунаклары да бергәләп учакта пешкән ботка белән сыйландылар. Рәдифа Нығманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Узган ял көннәрендә спортның техник түрен яратучылар Әлмәттә кар машиналарында кросс буенча Россия кубогына җыелды. Иң көчле спортчылар Экстрим парк трассасында кадерле кубок иясен ачыклау өчен берләштеләр. Оля Бәйрәмалова дәвам итә. Бу спорт түрі Әлмәттә 20 ел элек барлыкка килә һәм мондый масштаблы көрәшләрне беренче тапкыр гына кабул итми. Буран һәм тизлек яратучылар белән бер шаукымда булу өчен илнең төрле төбәкләреннән 43 спортчы килгән. Катнашучыларның географиясе да киң. Традиционные соревнования мы, получается, проводим, наверное, уже 5-й кубок, именно вот Кубок России проводим 5-й год подряд. Приехало большое количество участников. Во-первых, Альметьевск удобен чем? Тем, что сюда удобно добираться со всех регионов России. Мы находимся по центру, и поэтому то большое количество участников, которые присутствуют на этих соревнованиях, оно обусловлено, конечно, этим. Ярышларны иң кечкенәләр узышы белән ачтылар. Анда 11 кеше катнашты. Аннан эстафетаны юниорлар алды. Әлеге спорт түрі техник яктан да бик катлаулы һәм үзенчәлекле. Шулай да кышның карлы булуы спортчылар өчен уңай һәм кызыклы трасса ясарга мөмкинлекләр биргән. Трасса подготовлена, исходя из накопленного опыта и возможностей, так скажем, природных ресурсов, это снега. В этом году его маловато, но выжили максимум. Трек на твердую 4. 5 я никогда не ставил себе. Поэтому самая главная задача при постройке, чтобы карета скорой помощи осталась без работы. Яшь спортчылардан трассага ир егетләр чыкты. Алар ярышларга айрата дәртле төсмер бирделәр. Тамашачылар узышны үз күзләре белән күрү өчен республиканың күрше шәһәрләреннән махсус килгәннәр. Җанатарлар арасында әлмәтлеләр дә күп. Мы каждый год приезжаем, всегда болеем. Нам очень нравится и организация, и сами соревнования, что проходят в нашем городе.
Калабызда экстремаль спорт төрләре үсешенә төп ярдәмне әлбәттә Татнефть компаниясе күрсәтә. Спортчыларның бу ярышка кушылырга теләүләре шулай ук район җитәкчелегенең бу спортка битараф булмаган әлмәтләрнең уртак хезмәт нәтиҗәсе. Оля Байрамалова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай муниципаль районында 12-нче кышкы авыл спартакиадасы узды. Әлеге чара Ознакай шәһәренең мактаулы гражданины һәм Татарстан Республикасының атказанган торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәре Расих Әхәт улы Шәкүров истәлегенә багышланды. Быелгы ярышлар Карамалы авылы җирлегендә уздырылып, анда барысы 27 команда көч сынашты. Иң көчле 10 команда төрле дәрәҗәдәге бүләкләргә лаек булды. Бу хакта тулырак коллегаларыбыз сюжетында. Ярышларны ачу тантанасында катнашучыларны район башлыгы урынбасары Роза Галиева сәламләп спортчыларга уңышлар теләде. Сайлап алу турларында җиңүләр яулаган көчле 7 авыл яшьләреннән торган командалар спортның 13 төре буенча көч сынаштылар. Газиев, Рәмзил. Ралиф Мырзакаев мондый ярышларда ел сайын катнаша, ирешкән уңышлары да шактый. Бүген үз үлчәмендә җиңү яулады. Һәр елны бу спартакиадаларда катнашам, беренче урыннар алам, 80 килога хәтлек. Үзем инде Татарстан буенча 3 мәртәбә чемпион булдым. Күп көч таләп ителүгә карамастан, биредә кызлар да сынатмый. Спортны яратуны миңа бабай привил. Ул әйтә, спортны яраткан кеше кызым начар булмый дигән. Шуннан бирле мин спорттан ерак китмим. Бу минем дус балаларны да шуңа өйрәтәм. Авылдагы балаларга да шуны әйтәм. Ярышлар төрле мәйданчыкларда, авыл клубында, урамда, мәктәптә һәм яңа капиталь төзекләндерү узган спортзалда узды. Спортның иң үзенчәлекле милли төренең берсе татарча көрәш. Келәмдә авыл егетләре әлеге төр спорт Карамалы авылының яңа төзекләндерелгән спорт залында уза. 70 килограммда көрәштем. Ага да көрәш белән шөгыльләнергә исәп бар. Шахмат ярышларына бик яратып йөрим инде. Менә әле республика күләмендә 2 ел рәттән чемпион калдым хәзер. 12-нче ел рәттән дигәндә шушы утын кисү ярышында катнашам. Гел призлы урын булмаса да беренче урынлыкта һәрвакыт алып киләбез. Былтыргы ярышларда Карамалы авылы командасы 7-нче урында булган. Быел максатлары берничә баскыч югары күтәрелү. Әзерләнгәндә безнең спортзалыбыз бик яхшы ремонтланды. Киләчәктә дә спортзалларыбызда ярышлар үткәрергә дип планлаштырабыз. Гер күтәрү буенча Уразай авылы командасы беренче булса, бадминтонда Кәкре елга егет һәм кызларына тиңнәр булмады. Ә чаңгы ярышларында һәр елдагыча Актүбәлеләр алдынгы. Иң мавыктыргыч ярышларның берсе әлбәттә аркан тартышу. Бу төр буенча да Актүбәлеләр көчлерәк булды. Гомуми нәтиҗәләр буенча спартакиаданың җиңүчеләре булып, беренче урынга Әгерҗе авылы һәм Актүбә бистәсе командалары чыкты. Икенче урында Тымытык авылы, өченче урынны Шалпы авылы командасы яулады. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт балалар яшүсмерләр иҗаты үзәгендә май чабу бәйрәме узды. Чарага җыелганнар өчен халык уеннары һәм концерт оештырылды. Барысы да коймактан авыз итте. Май чабу атнасында кешеләр кышны озаталар һәм язны каршы алалар. Әлеге бәйрәм бигрәк тә милли традиция һәм йолаларны саклап калу максатыннан уздырыла. Төп ризыкны кулинария конкурсында катнашучылар әзерләде. Сегодня в рамках нашего фестиваля «Гуляй Масленица» проходит среди мам и бабушек. И самый лучший, самый вкусный, конечно, Кыймакларны беренчеләрдән булып яшь чаңгычылар бәйрәм алдыннан Буалар каскадында узган шәһәр ярышларында катнашучылар авыз итте. Сегодняшние соревнования, как уже было отмечено, они проходят в рамках 5-летия создания Федерации лыжного спорта. Ну и, конечно, в рамках нашего традиционного праздника Масленицы. Вот всех хотел бы поздравить с Масленицей, желать успехов, здоровья, счастья, удачи и всего самого наилучшего. Внимание, марш! Бәйрәмнең калган кунакларына бүләкләр өчен көрәшергә туры килде. Алар өчен оештыручылар май чагу йоласында нигезләнгән ярышлар әзерләгәннәр. Ләйсән Галиева, Дамир Кырбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Кыш ялга китә. Әлмәтлеләр аны традицион рәвештә озатып язны киң колаш белән каршы алдылар. Шәһәр мәдәният һәм ял паркында май чабуны билгеләп үттеләр. Традиция буенча бәйрәмне 7 көн билгеләп үтәләр. Бу бәйрәмнең һәр көне уникаль һәм тирән мәгънәгә ия. Мәсәлән, беренче 3 көнне хуҗалык һәм үй эшләре белән шөгыльләнү тиеш булган. Бу вакытта гаиләләр арасындагы туганлыкны ныгытканнар, ә ялгызлар үзенә пар эзләгән. Хәзерге вакытта бәйрәм үзенең әһәмиятен инде югалткан, ләкин күп гореф-гадәтләрне саклап, мәдәниятның аерылгысыз өлеше булып калган. Күп милләттә Әлмәттә халык күңел ачуларын яшенә һәм туган теленә карамастан түземсезлек белән көтәләр. Каждый год мы празднуем Масленицу. Сегодня мы пришли. Но до этого мы не приходили. А сегодня мы пришли впервые. Ждем блинчиков. Хотим вас поздравить с Масленицей. Bayramni qonaqqa yürüyüz, bilinler pişiremiz. Tarınlıkın. Min bugün siyagıdım diyor. Внуки пришли, правнучки пришли, у меня уже 2 правнучки. Вот так что поздравили и меня, и я их поздравила. Карлы көнне йөзләгән әлмәтләр үз эшләрен кичектереп, яраткан ял итү урынына шәһәр паркына килгән. Шәһәрнең иҗат коллективларының дәртле чыгышлары астына биеп, язның якынлашуларына сөенеп, туганнарның һәм якыннарның елмаюлары белән җылыналар. Моннан тыш әлмәтләр өчен күңелле викториналар һәм төрле ярышлар әзерләнгән иде. Попробуем потянуть канат. Посмотрим. Бәйрәмнең кульминациясе салам тутырылган карчыкны яндыру. Бу кыш озатудан тыш булган авырулар, уңышсызлыклар һәм кайгылардан арыну символы булып санала. Бу көннән соң христианнар өчен бөек пост башлана дигән сүз. Ул 50 көн дәвам итеп, 16 апрельдә Пасха бәйрәме белән тәмамланачак. Аның алдыннан май чабу атнасында пост вакытында азык-төлек рөхсәт. Шуңа күрә коймак белән сыйланып бәйрәм итү гадәте дә яшәп килә. Коймаксыз май чалу, пирогсыз туган көн булмас. Элек популярлыгы буенча коймакны башка ризык белән чагыштырып булмаган. Коймак май чалу атнасының иң татлы ризыгы. Олия Байрамалова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Олия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.